Ағымдағы елның апрель айында илебез өчен мөһим вакыйга халык санын алу чарасы узачак. Шул уңайдан Казанда Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шурасының киңәйтелгән утырышы узды. Фикерләрне безнең хәбәрчебез тыңлап кайтты. Сан ягыннан илдәге икенче урынны алып торган халык буларак татарлар бөек ватаныбыз. Милли шура рәисе Васил Шехразиев Бөтен дөнья татар конгрессының татар халкына булачак Бөтен Россия халык санын алу белән бәйле рәвештә мөрәҗәгатен укый. Бу уңайдан ул әлеге җаваплы чорда һәрбер татарны, активистларны, иҗтимагый оешмаларны җан исәптә актив катнашырга, ирекле волонтерлык вазифаларын йөкләргә өндәде. Халыкны исәпкә алу гади генә акция түгел шундыйда. Чөнки безгә әгәр дә Россия эчендә икенче урынны саклап калырга кирәк икән, ул бит татар милләтенең шушы пространстводагы урынын күрсәткән бер күрсәткеч бик әһәмиятле. Безнең булай демографик яктан хәлебез әлләрсә яхшы түгел, чөнки Россиядә булай да хәзер бала туулар азайды, татарга да кагыла ул. Шуңа күрә урынны саклап калу өчен безгә һәрбер татарны җәлеп итәргә кирәк, дөрес иттереп үзенең миллилеген билгеләргә. Милли шура утырышында СРЕС Татарстан Республикасы адвокатлар коллегиясе адвокаты Гөлнара Сергеева чыгыш ясады. Ул халык санын алуга әзерлек барышында юридик төркемнең эшчәнлеге белән таныштырды. Бер ел элек без килешү төзедек. Бүгенге көндә 100дән артык мөрәҗәгать кабул ителде. Алар барысы да нигездә консультация бирү характерында иде. Халык санын алу башланганчы без күбрәк аңлату эшен алып барабыз дип сөйләде Гөлнара ханым. Ижаупта язганда ике национальность яса да беренче урынга куярга тиеш. Национальностьны үзенекен ничен сайлыйлар иң беренче урынны дип аңлатам инде менә шулай. И тел буенча да шулай. Русский, татарский дип ясалар, татар теле анарсын саналмый. Татарский, русский дип ясалар, татар теле санала. Утырышта халык санын алуга әзерлек буенча 7 эшче төркем булдырылды һәм аларның җитәкчеләре билгеләнде. Әгәр дә инде 2 көн эчендә без эшчән төркемләрне инде ясап бетереп, исем фамилияләр белән эшкә керешсәк, минемчә бу безнең стратегияны тормышка ашыру буенча шул ук вакытта җан исәп дигәндә дә файдасы бик зур булыр иде. Милли шура халык санын алуга тагын бер яңа инициатива. Татар халкын берләштерә торган Татцифр исемле интерактив мәйдан булдыру белән чыга. Максаты татар дөньясының электрон платформасын булдыру. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.